Исәнбез, кадерле укучыларым. Без бүген сезнең белән химик реакцияләрне классификацияләүне өйрәнүне дәвам итәбез. Бүгенге дәрестә без сезнең белән кайтма һәм кайтма булмаган реакцияләр химик тигезләнеш турында танышып үтәчәкбез. Кадерле укучылар, кайтма булмаган реакцияләргә тәҗрибәләр карап итәбез. Пробирка бакыр 2 сульфаты салдым. Бакыр 2 сульфаты зәңгәр су төстә. Аның өстенә натрий гидроксиды салам. Карыйбыз, зәңгәр су төстә, зәңгәр төстәге утырым барлыкка килде. Демәк, утырым барлыкка килде икән, кайтма булмаган реакция булачак. Пробиркага мрамор салдым һәм аның өстенә хлорид кислотасы салабыз. Реакция вакытына газ аерып чыга. Демәк, бу безнең кайтма булмаган реакцияләргә керә. Икенче билгесе газ аерып чыгу. Пробиркага натрий гидроксиды салабыз. Бер тамчы тамызабыз фенофталин. Реакция кура җиләге төсенә керде. Демәк, бу аңлата селтәле тирәле икәнлеген. Мин аның өстенә сульфат кислотасы тамызам. Эреме төссез төскә керде. Демәк, бу безнең шулай ук химик реакциянең бер билгесе. Натрий гидроксидына сульфат кислотасы кушкачтан натрий сульфаты барлыкка килде, нейтраль тирәлек, шуңа күрә эреме төссезләнде. Су барлыкка килде. Өченче шарты аз диссоциацияләшү матдә барлыкка килү. Кайтма булмаган реакцияләрнең билгеләре: утырым барлыкка килү, газ аерылып чыгу, аз диссоциацияләнүче яки аз рушен матдә барлыкка килү, күп күләмдә җылылык аерып чыгу. Бер үк вакытта капма-каршы ике туры һәм кире юнәлешләрдә уза торган химик реакцияләрне кайтма реакцияләр дип йөртәләр. Мәсәлән, экранда күрәс А плюс В килеп чыга С плюс Д. Туры реакция, әгәр дә уңга таба бара икән реакция, кире реакция саналачак. Күп кенә химик реакцияләр билгеле бер шартларда бер юлы ике юнәлештә сулдан уңга һәм уңнан сулга узалар. Мәсәлән, сез күрәсез 2SO2 плюс O2 килеп чыга 2SO3. Һәм бу реакция яңадан таркала. 2SO3 таркала, килеп чыга 2SO2 плюс O2. Шулай ук H2O плюс SO2 килеп чыга H2SO3. Шулай H2SO3 таркала, барка килә H2O плюс SO2. Андый реакцияләрнең тигезләмәләрендә тигезлек урынына кайтмалык билгесе куела. Кайтма реакцияләрдә туры реакцияләрнең тизлеге башта максималь була. Аннары реакция кергән матдәләрнең концентрация кимегәнлектән акрынаялар. Шул ук вакытта кире реакцияләрнең тизлеге башта минималь, аннары реакция продуктлары концентрациясе арткан сайын арта бара. Ниндидер мизгелдә туры һәм кире реакция тигезләмәләренең реакцияләрнең тизлеге тигезләшә. Туры реакциянең тизлеге кире реакция тизлегенә туры килә. Ягъни вакыт берәмлегендә хасил булган һәм башлангыч матдәләргә таркалган реакция продуктларының молекулалар саны тигез була. Мондый халәтне химик тигезләнеш дип атыйлар. Системаның туры һәм кире реакция тизлекләре тигезләшкән халәтен химик тигезләнеш дип атыйлар. Химик тигезләнешкә тәэсир итүче шартлар: концентрация, басым, температура. Әгәр бу шартларны үзгәртсәк, тигезләнеш теге яки бу якка авыша. Ягъни химик тигезләнеш динамик процесс. Химик тигезләнешнең авышуы Ле-Шателе принципы белән йөртелә торган гомуми кагыйдәгә буйсына. Тышкы шартлар үзгәргәндә, химик тигезләнеш шушы тышкы йогынтыны йомшарткан туры яки кире реакция ягына авыша. Әйдәгез хәзер әлеге шартларны тикшереп алыйк. Укучылар, концентрациянең химик тигезләнешкә тәэсир итү белән танышып үтик. Әгәр дә мин башлангыч матдәләрнең концентрациясын арттырам икән, башлангыч матдәләр ягында молекулалар саны күбәя һәм реакция уңга таба китәчәк. Әгәр дә килеп чыккан матдәләрнең концентрациясын арттырам икән, килеп чыккан матдәләрдә концентрация күбәя, молекулалар саны күбәя һәм реакция сулга таба китәчәк. Әйдәгез шушыны мисал өстенә карап үтик. Мәсәлән, безнең бирелгән сосуд реакция бирелгән. 2SO2 плюс O2 килеп чыга 2SO3. Бу кайтма реакция. Реакция уңга таба да бара, сулга таба да бара. Бөтен матдәләрнең агрегат халәте газ халәтендә бирелгән. Системаны карыйбыз. Демәк, реакциянең башында безнең SO2 һәм O2 бирелгән.
Һәм килеп чыккан якта SO3. Безнең мәсьәләнең шарты буенча алдык, мәсәлән, арттырабыз SO2-нең концентрациясын. Концентрация әйтеп үткәнчә С хәрефе белән билгеләнә. Димәк, күкер 4 оксидының концентрациясын арттырабыз. Реакция башында SO2 һәм O2 бирелгән, һәм килеп чыккан якта SO3. Әйтик, бу безнең реакция химик тигезләнеш халәтендә торсын ди. Бирелгән якта да 5 молекула, килеп чыккан якта да 5 молекула булсын ди. Реакциянең шарты буенча мин күкер 4 оксидның концентрациясын арттырам. Концентрациясын арттырам икән, димәк, минем SO2 системаның сул ягында, димәк, реакция тигезләмәсе сул ягында бирелгән. Мин сул якка күбәйтеп молекулаларны эстим. Чөнки мин сезгә шушындый шарт куйдым. Мен килеп чыга безнең сул якта молекулалар күбәйде, уң якта молекулалар саны S калды. Ле-Шателле принцибы буенча, димәк, әлеге шартларны киметүче якка таба безнең реакция юнәләчәк. Яки мәсәлән безнең сул якта булды, молекулалар саны күбәйде, уң якта молекулалар саны әзәйде. Димәк, системаны тигезләндерер өчен, химик тигезләнеш барка килсен өчен, димәк, безнең молекулалар сулдан уңга таба юнәләчәк. Димәк, әгәр дә мин SO2-нең концентрациясын арттырам икән, минем реакция уңга таба хәрәкәт итәчәк. Икенче шарт белән танышып алыйк, укучылар. Икенче шарт күкерт 6 оксидының концентрациясын арттырабыз. Күкерт 6 оксиды реакциянең сул уң ягында урнашкан. Димәк, мин алам химик тигезләнеш халәтен. Сул якта да 5 молекул булсын ди, мәсәлән, уң якта да 5 молекул булсын ди. Мәсәләнең шарты буенча мин күкерт 6 оксидының концентрациясын арттырам. Димәк, минем молекулалар саны уң якта күбәя. Димәк, Ле-Шателле принцибы буенча, димәк, әлеге шартны йомшартучы якка таба юнәлә. Димәк, минем уң якта концентрация күбәйде, һәм молекулалар сул якка таба хәрәкәттә башлый. Димәк, мин күкерт 6 оксидының концентрациясын арттырам икән, реакция безнең сулга таба юнәләчәк. Химик тигезләнешнең икенче шарты белән танышып үтик. Икенче шарты булып басым тора. Басым күләмгә бәйле. Әйдәгез башта тактада язылган икенче реакция белән карап үтик. Икенче реакциясы карасак, водород алдында 1 литра, 1 күләм, хлор алдында тора 1 литра, 1 күләм дигәнне аңлата. Димәк, реакциянең безнең сул ягында 1 плюс 1, бу безнең 1 хлор алдындагы 1, һәм 1 водород алдындагы 1. 1 плюс 1 килеп чыга безнең 2 күләм. Уң якны карыйбыз. Уң якта безнең хлороводород алдында 2 литра. Димәк, уң якта безнең 2 күләм. Әгәр дә безнең күләмнәр тигез килеп чыга икән, басымның роли юк. Димәк, без ул чиракта басымны арттырсак та, басымны киметсәк тә, реакциянең тигезләнеше үзгәрмәячәк. Икенче реакцияны карап алыйк. Икенче реакциядә күкерт 4 оксиды алдында 2 коэффициент тора, димәк 2 күләм алынган дигәнне аңлата. Кислород алдында 1 күләм тора, 1 коэффициент алдында. Димәк, безнең сул якта килеп чыга 3 күләм. Уң якны карыйбыз. Уң якта күкерт 6 оксидына тора 2. Димәк, күкерт 6 оксидында 2 торганга күрә 2 күләм дигәнне аңлата. Безнең килеп чыга реакциядә күләмнәр тигез түгел. Димәк, басымның роли бар. Басымны арттырабыз. Басым П хәрефе белән билгеләнә. Сул якта 3 күләм, уң якта 2 күләм. Димәк, мин басымны арттырган вакытта реакциянең химик тигезләнеше уңга таба хәрәкәт итәчәк. Әгәр мин басымны киметәм икән, сул якта 3 тапкыр кими, уң якта 2 тапкыр кимиячәк. Шулай итеп, реакция ул очракта сулга таба юнәләчәк. Укучылар, химик реакция тигезләнешенә тәэсир итүче 3нче шартны карап алыйк, ул температурага бәйле. Әдә шушы реакция өстендә өйрәнүне дәвам итәбез. Әлеге реакцияга карасак, бу безнең реакция экзотермик реакция, чөнки реакция җылылык аерып чыгу белән бара. Температураны билгеләйбез Т хәрефе белән. Әгәр дә мин температураны арттырам икән, реакция безнең булай да җылылык аерып чыгу белән бара. Мин температураны өстим. Мәк безнең сул якта килеп чыга температура булай да бар. Арттыргачтан реакция сул якта температура күбәйде һәм реакция безнең уңга таба хәрәкәт итәчәк.
Температураны кеметәбез. Реакция безнең экзотермик реакция. Демәк, мен системаны суытам. Суыткан вакытта, демәк, җылылык безнең кими, реакция бара безнең уңга таба. Укучылар, та шуңа игътибарыгызны юнәлтәсем килә. Катализатор туры реакциягә дә, кире реакциядә тигезләнешенә тәэсир итми. Ул уң якка да реакцияны тизәтә, сул якка да реакцияны тизәтә. Кадерле укучылар, без бүген сезнең белән дәрестә кайтма һәм кайтма булмаган реакцияләр, химик тигезләнеш турында танышып иттек. Бүгенге дәресебез сезгә киләчәктә булышыр дип ышанып каласы килә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.